Сәләт, талант ул нәселдән килә дип әйтәләр. Бәлкем сезнең нәселдә дә шундый оста биючеләр булгандыр инде. Мин әнидән дә сораган идем. Әнем әйтә, мин инде теге үзем бәләкәй чактан ничектер шулай гел би садикта да миндә теге фотолар бар инде. Синең дә әбиең дә мәрхүм безнең әби Роза әби теге клубта шулай би торган ни булган инде. Гадәте дип әйтәсем килә. Бәйрәмнәрдә нитеп шулай чыгып, үзләренчә шулай би биргәннәр. Бәлки шуннан миңа пешкәндер инде, белмим. Минем бәләкәйдән үк инде шулай инде менә гел бисе килгән нигәндер. Но менә үсеп җиткәч, укып бетергәч тә мин 11 класс бетергәч тә әле университет культурага китмәкче, мәдәният культурасына университетка инде. Анда ничектер әниләр җибәрмәде, әллә курыктылармы? Аннан мин монда инде 64-нче лицейда укыдым. Электромонтерга бөтенләй икенче һөнәр буенча 2 ел анда укып чыктым да, аннан соң инде әни ярар ул үзем теләгем бар икән, бар инде дип мине җибәрделәр. 5 ел анда укыдым университетта. Гаиләдә 3 бала. Минем 2 апам, олсы Альбина апа, менә уртача апа Айнур апа, һәм мин төпчеге. Сез Түбән Кама районында ялгышмасам туып үскәнсез. Түбән Кама районы безнең әтинең авылы Үшкә авылы, аның тирәсендә инде Кайны дигән поселок итәсем инде. Без шунда тордык инде. Бабайларның ята үзебез Нижнекамскида тудык. Аннар инде әтигә эш тәкъдим иттеләр дә, совхоз весеннедә монда безнең шалда инде квартирада теге бирәбез диделәр яшәргә. Шуннан без мин 5 яшьтә монда күчеп килдек, бүтән гаилә белән без. Тыныч күңел белән яшәргә ирек бирмәгән вакыйга ул сезнең бер туганыгызның тормышында да килеп чыккан. Апагыз Альмирага зур сынау килә бу тормышта. Әлеге вакыйга турында күпләр беләдер. Аны искә алган сайын күзләр яшьләнми калмый бер вакытта да. Ишетмәгән, белмәгән тыңлаучыларга да шул хакта ирештирик әле бүген. Сез бүген студиягә үзегез генә килмәдегез, апагыз Альмира белән килдегез. Исәнмесез? Хәерле көннәр, Альмира. Сезнең белән дә сөйләшеп алыйк әле. Альберт үзе сөйләр дип уйлаган идек, ләкин менә сез килгәч, әйдәгез сезнең үзегездән ишетик әле. Минем 2 балам бар. Улым Эмилгә быел 20 яшь тула. Минем ТЦП белән авыру, үзе йөрми, колясочник. Кызыма 16 яшь тула, Лилия. Кызым 8-нче класста укый, отличница. Ул минем күз белән гарип. Мин гомердә уйламаган идем, мондай тормышым булыр дип, мондай авыр сынау бирер Ходай дип. Күрәсең, Ходай бирә мондай авыр сынауларны көчле кешегә диләр. Мин шундай көчле кешедер дип уйлыйм инде үземне. Без квартира снимать яшибез. 2 бүлмәле фатир снимать итәбез. Бер пенсияны түлибез квартирага, 18 мең плюс квартплата килә инде. Һәм икенчесенә без яшәргә тырышабыз инде. Альмира, менә бүгенге көндә дә сез әле шушы фатир яллап яшибез дисез әйме? Менә бүгенге көнгә кадәр дәүләттән андый ярдәм булмадымы? Квартира буенча юк. Безне куйдылар очередька, малоимущийлар белән бергә бар отдельный очередь инвалидлар өчен. Но мин язган идем, министрлыкларга да язып карадым инде, Татарстанга да, Мәскәүгә дә. Безгә бер җавап килә, сезнең ширегез туры килми андагы инвалидлар белән без очередь квартира алырга дип. Менә безнең балада судорога юк, менә эпилепсия юк, значит безнең балалар авыру, ныклы авырулы ширле түгел дип уйлыйлар инде менә аларча. Безнең Эмилгә улым минем 2005 елга ул 7 айлык туды ул минем, 2 ай юлдан. Мин аның белән сохранениедә яткан инде. Һәм 3-4 ай булганда безгә укол ясаганнар. Безнең температура күтәрелеп 40, безне Казанга җибәрделәр. Мин шунда белдем үземнең баламның хәрип икәнен. Менә шул вакытта безнең башыбызга куйдылар. Минем башында минем аппарат тора. Шуңа безнең гел памперста. Минем менә иң мөһиме ипи ни булмасын өйдә. Миңа главный памперс булсын. Менә энекәшем минем белән инде без памперс өчен 2 ай сайын үзем алам памперс. Потому что хөкүмәт биргән памперс, алар көнгә 3-не бирәләр, ә безгә кирәк 15 штук. Безнең бер пачка көнгә җитә. Менә. Авыр инде авыр. Ну килешмибез. Энекәшемә бик зур рәхмәт, ул мине гел поддерживать итеп тора. Без инде теге кайда кемтер абитумы ниме дигәндә теге кайда информация чыга, без тизрәк шушы памперсларны сатып алырга тырышабыз. Төрле сулар белән, төрле шәһәрләрдән да алам. Үзем дә кайтам, Казаннан, Папутиннан дигәндә туры кайтмасам да алып куям тизрәк үземә дә, аннары гына апага җибәрәм, я такси белән ниме, я үзем тапшырам да кайтам.
Тыңлаучыларның бәлкем сорау да тугандыр, әйме тормыш иптәше бар микән, балаларның аталары дип уйлаучылар бардыр. Ләкин сез улыгызның әтисе белән бик озак яшәмисез. Biz Emil'in etisi bilen sırası ayrılıştık. Çünkü imanı süysün ki rahat yaşamadık biz. Bu көтәрә торган һәм малайма олтай булганда мин аның белән аyrылыштым. У бер тапкыр да бала янына килмәде. Димәк, аннан ярдәм юк. Ул яктан да әтиниләр дә бер тапкыр да килмәде. Кызымның әтисе аңа бик зур рәхмәт. Ул миңа шундый матур кыз бүләк итте. Гомер буе теләгәнем кыз турында. Зәп-зәңгәр күзле, согры чәчле, 4 килограмм Казанда туды ул минем. Лилия исемле, тоже иң матур исем минем өчен. Кызым миңа һәрвакыт ярдәм итә, бик зур рәхмәт. Әтисе ул алиментын түли, аның үз гаиләсе, аның 2 баласы бар, тагын анда бәләкәй балалары, сөйләшеп аралашып торабыз. Менә кирәк булганда ярдәм итә ул да. Эндәшәм инде, кирәк булганда ярдәм итә, рәхмәт ансына. Барсы да яхшы диделәр. Мин берәм кайгырганым, генетикларга да йөргәнем. 5 яшьтә икесен дә бардым окулистка. Кызымны карагач инде врач белә бит инде мен малайның гарип икәнен. Кызны карагач миңа утыргызды. Мин сразу аңладым инде нәрсәдер не то. И күз шире, нистагмы шире, ул һәрбер күздә плюста, минуста безнең косоглазие бара. Ул геналардан килгән 7 буыннан, менә мин 7нче буын инде. Ул лечиться итми. Менә кызыма теге атнада гына кешеләр белән ярдәм итешеп, 2 атналык 43,200 күзлек заказ иттек. Ел сайын күзлеген алмаштырып торабыз кызның. Кызым минем начар күрсә дә, бик күп китаплар укый. Шундый матур рәсемнәр ясый ул. Кызым минем 2 аylык Россия буенча конкурста катнашты. Рәсем апасы җибәргән картинкасын аның 2 конкурста да 4000 артык бала катнаша. Минем кызым беренче урын алды икенчесендә. Менә 6-7 сәгать ясый рәсемне. Аңа берәм шундый хәтле бөтенләй берне матур итеп ясарга кирәк. Теге соңгы нидә җибәргән япа миңа рәсем матур итеп ясаган инде. Копировать ясаган ул тип. Карыйсың теге һәрбер менә теге су кырындагы ташка, теге суларны чәчәчери. Менә шуларны Башта черновикта ясый, анасын әйбердә. Шын күренеш итеп теге мәсәлән шушы су янында басып торган кебек итеп төшергән ясаган. Кызым даже мәктәптә менә алар 9 бала класста име. Аның күбесе бит инде күз белән гарип авылында да сукырлар да бик күп ул мәктәптә. Шунда балаларга һәрвакыт ярдәм итә минем кызым. Кемдер дневникка яза алмый, зрениесе не позволяет име. Аларны да ул өстерәп бара һәрберсен. Бик зур рәхмәт аңа бишлегә генә укый инде. Үзе тиз дәресләрне хәзерлый да. И бүтәннәргә ярдәм итә. Сүз генә әйтә торган юк. Аннан соң мин аның белән көне-төне менә ничә сорау бирә, һәрбер сорауны. Бер сорау мул, миллионнан артык сорау бирсә дә, әтием әйтмешлек. Менә һәрберсенә җавап бирәсең кызым дип әйтә миңа. Ничек җавап бирмисең? Менә сөйләшергә өйрәтеп бетердем мин аны. Әнием дип эндәшә ул. Исәнмесез ди. Башта хай дип кенә исәнләшә кешеләр белән. Урамда бер кешене калдырмый. Обязательно исәнләшмичә калмый. Мин даже хотела аңа футболка бүләк итәргә, чтоб исәнләшегез әле улым белән дип. Ул җавап бирсәләр шуңа катланып шатлана. Менә әбиләрнең узып киткәнен күрсә улым, ул аларга исәнмесез дип эндәшә. Менә шул исәнмесезне өйрәндек бит. Ул көнне шатлыгымны белсә, шуңа катланып прям 30 ел шуңа көткәнем шундый матур дип исәнләш сүзләр. Күп сүзләр белән Илһам Шакировның җырларын ярата. Хәмдулла Тимергалиеваның җырларын ярата. Менә именно ретро җырлар ярата. Һәм Муша ташын яттан белә. Бөтен Муша ташын яттан белә инде. Менә аны син яраткан аның. Фирдус Тимаев теге елны килгәч безгә малай кочаклап исәнләште дә, исәнмесез ди инде. Как дела дип сорый, кайбер сүзләрне урысча әйтә. Татарча авыры булса кайбер сүзләрне әйтә. Һәм Фирдуска карады да, ай, синең киемең матур икән дигән булды. Тиз шулай менә бик зур рәхмәт дигән. Бөтен кешегә әйтә инде теге бераздан күрсәң, каян алдың? Менә комплимент ясарга бик ярата минем булам. Менә ул кешенең күңелен сизә. Ул теге кешегә моңсу булса, берәр нәрсә теге җырлап утыра үзенчә авыз эченнән генә сүзләр булмаса да, теге кешенең күңелен күтәргә тырыша ул. Кел берәр нәрсә әйтмичә калмый ул. Менә
Hatta kızık şu benim. Bunaqa kelip kim milyona kelсе, Зинхар келегес bunaqa kishilarni bek yorata. Нашар энергетиканы тоже сезем. Agar da kishi psixlansa, nitsa, Ул сразу юмыла үзенә. Сөйләшми. Үзегезне тормышта нәкъ менә шушы җыр сезгә туры киләдер кебек, үзегезне ялгыз торнасымы хис иткән вакытларыгыз булгандыр, әйме? Мин бу җырны беренче тапкыр ишеткәч, Фирдус Тимаевның шуңа дип күңелемә керде ул минем. Минем өчен язылган кебек булды бу җыр. Мин аны малай белән төшеп видеода төшердем шушы җырга. Шуңа дип күңелгә бәрә торган җыр. Мин бит инде 10 елдан артык бер үзем ике гарип бала карыйм. Улым минем 60 ничә кило. Ул күн сайын күтәрү хатын-кыз өчен бу бик авыр. Бик авыр сынау кырыйында тормыш иптәшем булып ират булышса, әле ул бер хәл булыр иде. Ә монда юындырырга да кирәк ул баланы. Аны күтәреп алып барып, шул иң курканым, мин гел әнигә звонить итеп әйтәм, ваннадан чыкканда әйтәм, әни, бер 5 минутта миңа звонить әле, чтоб мин монда җырлап ятмадым. Чөнки баланы күтәреп алып чыгу ваннадан бер үзеңә ул бик авыр. Менә минем кызым инде күтәрә, инде ярдәм итә, инде аягыннан тота, кызым ярдәм. Әни, мама, давай я тебе помогу диенде ул. Мен әйтәм, кызым кирәк түгел бит әле, 15 яшь кенә бит әле. Энергияны каян алам инде? Энергияны тормыш иптәшемнән алам. Гаиләмә кайткач, әниләргә шалтыратып алгач, гомумән инде һәм үзем барыбер тырышам, теге авырлыкларга бирешмәскә барыбер. Мин инде тез белән 2 тапкыр ни алдым инде, травма да алган идем, берсе Чаллыда булган соңгы көнне концертында инде. Аннан соң инде тагын менә күптән түгел тагын икән, аны кешегә күрсәтеп булмый. Кеше акчасын түләп кигән, ул концертка кигән, ул безнең сәхнәдәге теге синең проблемага кеше карарга килми. Ул ял итәргә килә, бу безнең эш. Гомумән әйткәндә, һәрбер кешенең үзенең эше бар бит инде. Шуңа карамастан да мин һәр вакытта да елмаеп, теге сәхнәдә менә теге халыкка карыйсың. Мин теге тамашачыларга карыйм инде, кемдер моңаеп утыра инде, ул аны бәлки бер инде проблемасы бардыр, без аны әйтәмибез. Ул менә шушы тыңлап кына утыра. Күрми торган кешеләр дә килә. Алар менә Фирдустың җырына, сезнең җырыгыз белән без шулай яшибез. Менә Фирдуска соңыннан керәләр инде, әйтәләр анда инвалид коляскадагы апалар да, абыйлар да дигәндәй. Аларны күргәч, мин теге апаның баласы күз алдына килә һәр вакытта да. Шуңа күрә карамастан да барыбер алга таба барырга кирәк. Аска төшәргә бик җиңел, күтәрүле бик авыр. Альберт Әхмәтов, Фирдус Тимаев төркемендәге биюче белән сөйләшәбез бүген. Альбертның апасы Альмира шулай бүген бездә студиядә. Альберт, тапшыру әйтер сүзем бар дип атала. Менә сезнең бар җиһанга әйтер сүзегез. Бүгенге көндә ул әлбәттә күңелдә бардыр, саклангандыр инде. Чөнки сез бик күп кешеләр белән аралашырга туры килә. Күп авырлыклар да күргәнсез, сынаулар белән дә очрашкансыз. Шуңа күрә рәхмәт итегез. Лилия, бик зур рәхмәт үзегезнең тапшыруыгызга шулай чакырган өчен безне апа белән. Мин нәрсә әйтәсем килә инде. Минем апама зур сәламәтлек телим. Алдагы тормышында җиңеллек бирсен Аллаһ Тәгалә. Садакаларын биргән кешеләргә Аллаһның рәхмәте яусын. Акчалар җыелып тора, без инде күрсәтеп торабыз, нәрсә алганнарны, бөтенсен дә ашауга китә, шул памперсларга инде, әллә нәрсәләргә дә, без бер нәрсәгә дә шул кирәк яракларга гына инде. Апама фатир иң мөһиме, мин телим. Без инде ничә еллар яшәп телибез инде. Фатиры булса, теге бер фатирдан икенче фатирга күчеп йөреп, шулай кыйынсызлыклар булып йөрмәсен дип әйтәсем килә. Бер фатирда урнашып, матур иттереп ремонтын ясап, шушында теге ашларын укытып, илләргә шушында бер җылы нурлы фатир булсын дип әйтәсем килә. Иң мөһиме мин шуны телим һәм минем энекәшем, племяннигым Эмилгә озын-озын гомер. Лилия сеңнекәшем алдагы тормышында зур үрләргә менәргә насыйп булсын. Аның шушы сәләте рәссам буенча аның алдынга китсен,